Был аналар районда бер нисә ведомство вәкилләре булып китте. Башкортстан авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләренең эш сәфәре барышында төп игътибар авыл биләмәләрендә хуҗалык кооперативларын төзү мәсьәләсенә юнәлтелде. Урындагы белгечләр берлектә Мәрәф, Акморон, Юмаш, Бикеш, Мукас, Юллык һәм Сәйгәфәр авыл биләмәләрендә яшәүчеләр белән очрашулар үткәрелде. Тулырак безнең тәүге материалда. Ошыга тиклем Рәсәйнең Липецк өлкәһендә киң таралган, хәзер Башкортстанга килеп еткән яңа хәрәкәт табышты үстерү программаһы дип билдәләнә. Һәрбер проект тиешле курамалдар һатып алуды ла күзаллый. Уның зур өлеше ит, һөт җитештереп эшкәртүгә кайтып калһа, тәкъдим ителгәннәр арасында картоф, емеш, яшелсә үстерүдә, йөн, тире эшкәртүдә, бал җитештерү, балык үрсетү, хатта киптерү, каптарга төрү, автокиоскларда каралган. Бында бизнес-план төзү кирәкмәй, кооперативтар оештырылачак авылларда инициатив төркемдәр булдыруда итә. Кеше күбрәк булган һайын конкурстан үтүе лә еңелрәк ди белгечләр. Ошонда катнашып авыл кооперативларының 3 миллион сумга тиклем курамалдар алу мөмкинлеге бар. Уның 10%-ын урындагылар үҙләре индерә. Оборудование һату алуды иң беренче ул безнең Башкортстан бюджетына алынган, шул бюджеттан ул акча күзәсәк Министерство сельского хозяйства, авыл хуҗалыгы министрлыгына һәм унан киләсәгендә ошо кооперативларга, әгәр дә кооперативлар безнең матур итеп ошо конкурстан үтеп китә, акча прямой уларның счетына киләсәгендә. Райондың Юлык авылында быктырылган ит итештерүде юлга һалу тәкъдимен индергән Тәнзилә Миңнебаева ошо төркемдең җитәкчесе итеп һайланды. Эшкуарлык өлкәһендә тәүге адымдарын яһаган ханымдың бар теләге авылда эш урындарын арттыру һәм авылдашларының тормыш шартларын яхшырту. Хәзер халыкны әзерләргә кирәк. Халыкка мал алып үрсетергә теләк уятырга кирәк. Хатта мал көтмәгәннәр бар. Файда юк. Менә егетләр бар, аларның техника бар, тракторлары бар, алар тырышып үзара яшәп яталар, бар күтәрә алмаган кеше. Ничә бергәләп эшләмәскә, ничә бер гаилә күк яшәмәскә. Авыл халкы бүген былай да үҙаллы йөҙүдә, башлыса мал исәбенә яшәй. Ләкин мал тотоу гына әле хәллелекте аңлатмай. Уга күпме көс, күпме хезмәт талап ителә. Кооперативларга берләшүдә, урында продукция итештерү генә түгел, уны эшкәртеп һатыуда ла, үз артыңдан башкаларны ияртүдә лә яңа мөмкинлектәр асаты белгечләр. Авыл халкы базар менән дус булһа ла, унда ла шарттар йылдан-йылы үҙгәреп тора. Еш кына ул мал тотучылар, иген үстерүчеләр файдаһына түгел. Итештергән продукцияның хакы түбән, бәяһе юк. Өстәвенә урындагы итештерүчеләрдә эре маркеттар баса. 39 кооператив уңышлы эшләп килә. Ни өчен уңышлы эшләп килә дип әйтәм? Чөнки уларның продукциясын бүгенге көндә Өфе магазиннарында, Хава магазиннары күрергә мөмкин. Авыл хуҗалыгы итештергән продукция фермерга нимә кирәк? Уны продукция үҙебезнең республика магазиннарында ята һәм реализация итә бит инде шул уларга зур ярдәм. Кооперативтар хәрәкәтен үстерүнең отышлы яктары күп ди экспертлар. Программаның исеме үк үзе әйтеп тора: табышты үстерү. Был иһә авылда шәхси хуҗалыктарны күтәрү, яңа эш урындарын асу, экологик таза продукция менән сауда итүдә һәм халыктың акчаһын ситкә сыгармауды ла күз уңында тота.